Бүген җәмәгать 10 хадис. Шулай була бит инде, әйме? 10 хадис догаларның кабул булмау сәбәбе хакында дип язылган. Икенче төрле язарга була, Аллаһ Тәгалә яхшыны гына кабул итә дип. Бу хадиснең исеме Аллаһ Тәгалә яхшыны гына кабул итә. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы хадисне тирәнтен аңлап, алдагы тормышларыбызда шушы ишеткән вәгазьләребез белән, аятлар белән, хадисләр белән тормышларыбызны шуңа тәңгәл китереп алып барырга Раббыбыз Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Бу хадис Әбу Хурайрадан килә шулай ук, радияллаһу анһу, Абдуррахман ибн Сахр дигән сахабәдән. Аллаһ анардан разый булсын. Калә Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям. Аллаһ илчесе әйтте ди. Аллаһ илчесе анарга Аллаһ Тәгаләнең сәламе, салаватлары булсын. Нәрсә дип әйтә? Инналлаһа Таййибун ла якбалу илля таййиба. Аллаһ Тәгалә яхшы ди. Аллаһ Тәгалә яхшы һәм яхшыны гына кабул итә ди. Баштан бу хәдисне бөтенләй тәрҗемәсен язып чыгыйк әмма. Әгәр каршы булмасагыз. Аллаһ Тәгалә дөреслектә Аллаһ Тәгалә яхшы. Ягъни таййиб дигән сүз яхшы дигән сүз. Яхшы. Ла якбалу илля таййибан. Һәм Аллаһ Тәгалә шуңа күрә үзе яхшы булганга күрә кабул итми яхшы әйбердән кала. Яхшы нәрсәдән кала бер нәрсәне дә кабул итми. Начарны кабул итми Аллаһ Тәгалә. Ва инна Аллаһ амара ал-мурсал му'минина бима амара бихил мурсалин. Аллаһ Тәгалә ди му'миннәргә әмер итте. Му'миннәргә әмер итте. Ягъни ышанучыларга әмер итте. Безгә, димәк, әмер итте. Пәйгамбәрләргә ничек әмер иткән, ничек боерык биргән пәйгамбәрләргә? Мөселманнарга да нәкъ шушылай боерык биргән. Пәйгамбәрләргә әйткән шикелле, мөселманнарга да шушылай әмер иткән. Боерган. Факалә тәгалә. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва саллям, ул аятны укый Коръәндәге. Я әйюһар русулу кулу минат таййибати ва'малу салиха. Әй пәйгамбәрләр дигән аятны укый. Әй пәйгамбәрләр, Яхшы булган әйберләрне генә ашагыз. Яхшы булган әйберләрне генә ашагыз. Вәгъмәлу салиха һәм изге гамәлләрне кылыгыз, дип әйткән. Кемнәргә әйткән бу җәмәгать? Юк, башына игътибар итегез. Әй пәйгамбәрләр ди. Әй пәйгамбәрләр ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Әй пәйгамбәрләр, Ул әйтми, я әйюһәр расулу дип, эй пәйгамбәр дими, ә бәлки бөтен пәйгамбәрләргә дә шулай дип әйткән. Җир йөзенә килеп киткән 124 меңнән артык пәйгамбәрләрнең барысына да шулай дип әйткән. Эй пәйгамбәрләр, русул, русул ул пәйгамбәрләр. Яхшы әйберләрне генә ашагыз һәм изге гамәлләрне кылыгыз дип әйткән. Яхшы әйберләрне ашагыз. Яхшы димәк нәрсә ул? Хәләл. Әйме? Хәләл булган әйбер. Шулай ук инде галимнәр әйтәләр, монда кешегә зыян китерми торган әйберләрне шулай ук ашарга кирәк. Кешегә зыян китерми торган. Үзе харам түгел ул болай, ләкин кешегә зыян китерергә мөмкин. Төрле консервантлар, төрле шушындый зыян китерә торган әйберләр инде. Аларны шулай ук инде ашау үзеңә зыян китерү була. Вакала Тәгалә я әйюһәлләзина аману. Һәм менә нәкъ шуның шикелле әйтә Аллаһ Тәгалә мөмин мөселманнарга. Эй мөмин мөселманнар, ди. Эй ышанучылар, кулу мин таййибати ма разакнакум. Сезгә биргән ризыклардан яхшы булганнарны ашагыз дип әйткән. Эй мөмин мөселманнар ди, эй ышанучылар, сезгә бирелгән, мин биргән ризыкларның яхшысын гына ашагыз ди. Дип әйткән. Пәйгамбәрләргә әйткән белән туры киләме? Әйе, пәйгамбәрләргә әйткән белән туры килә, нәкъ шушылай. Соңыннан Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы хадиснең ахырында. Сумма закара ар-раҗула ютилу сафара аш'аса агбара. Шуннан бер кешене искә алган Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Ютилу сафар, озын сәфәрдә булган кешене. Бик озын юлда сәфәрдә бара торган кешене искә алган. Әшгасә әгбар. Аның чәчләре тузып беткән ди. Ягъни инде юлда бару сәбәпле, үзен бит инде карый алмый юлда артык кеше карый алмый. Шуңа күрә аның чәчләре тузып беткән. Шундый мескен хәлдә инде. Мескен хәлгә төшкән. Әгбара һәм ул тузанланып беткән ди. Чәчләре тузып беткән һәм үзенә э, тузан кунып беткән, бик шушындый хәлдә, шушындый э, бик мескен хәлдә. Ямудду ядайхи иля сама. Бу кеше ике кулын ди күккә таба сузган. Кулларын күккә таба сузган да һәм әйтә ди, я Рабб, я Рабб дип әйтә ди, я Рабби, я Рабби, я Раббу, я Рабб, эй Рабб, эй Раббы, эй Раббы дип әйтә ди. Ва мат'амуху харамун, аның ашаган ризыгы ди, харам ди, ашаган ризыгы харам, вә мәшрабуху харам, аның эчкән суы харам, вә мәлбәсуху харам, аның кигән киеме харам ди, менә шушы кешенең. Вә гуззия бил харам, һәм ул ди харам белән ризыкланган. Карагыз, җәмәгать, ашый торган ризыгы харам бу кешенең. Эчкән ризыгы харам. Эчкән ризык, эчкән, эчә торган әйбер ризык бит инде шулай ук. Эчкән ризыгы харам. Кигән киеме харам. Һәм шулай ук аның бөтен ризыкланган әйбере, ягъни эченә кергән, тукланган бөтен ризыгы аның харамнан ди. Фәәннә юстәҗәбу ләһ. Фәәннә юстәҗәбу ләһ. Аның догасы кабул ителер микән ди. Аның догасы кабул ителәчәге юк. Фәәннә юстәҗәбу ләһ. Аның догасы кабул ителер микән ди. Менә бу хадиснең ахыры бу җәмәгать. Бу хадисне имам Муслим риваять кыла. Менә хәзер җәмәгать яңадан инде хадиснең э, башына кире әйләнеп кайтабыз. Тәрҗемәсен язып бетергәнсездер инде, әйме? Тәрҗемәсе язылып беткән булса, яңадан хәзер инде шәрхка э, керешеп китәбез. Шәрх. Аллаһ Тәгалә ди яхшы. Аллаһ Тәгалә яхшы һәм яхшыны гына кабул итә. Аллаһ Тәгалә ул үзе яхшы һәм аның эшли торган эшләре яхшы, аның сыйфатлары яхшы, аның исемнәре яхшы, аның бөтен эшли торган эшләре Бөтенесе дә кимчелексез һәм анардан бер гаеп тә табып булмый. Менә бу таййиб дигән сүз Аллаһ Тәгаләнең. Таййиб дигән вакытта адәм баласы анардан бер вакытта да гаеп эзләргә тиешле түгел. Ул совершенство. Ул камиллек иясе булганга күрә без Аллаһ Тәгаләдән бер вакытта да нинди генә очракларда да, нинди генә халәтләрдә дә гаеп эзләргә тиешле түгелбез. Ә менә без шуның өчен әйтәбез Аллаһ Тәгаләгә карата Субханаллаһ дип әйтәбез. Менә бу шуны шуны аңлата. Әгәр дә бер кеше Субханаллаһ дип әйтте икән, яки Субханаллаһ дигән сүзнең мәгънәсен белеп әйтте икән, тәсбих әйтә икән, ул субханаллаһ дип, ул кеше Аллаһ Тәгаләне яхшы, кимчелексез дип таныган була. Менә без җәмәгать әйтәбез 33 мәртәбә субханаллаһ нәйме намаздан соң. Аннары әлхәмдулиллаһ дип әйтәбез, аннары Аллаһу акбар дип әйтәбез. Субханаллаһ. Әгәр дә аның мәгънәсен белеп әйтмәсә кеше һәм шушыны мәгънәсен белеп әйткәннән соң, әгәр берәр вакытны Аллаһ Тәгаләне гаепли торган булса, берәр нинди эштә, берәр нинди тәкъдирдә, дөньяда гаепли торган булса, бу әйбер дөрес түгел инде бу, мин моны не заслужил дип әйтсә, мин монарга лаеклы түгел дип әйтсә, ул кешенең инде ул субханаллаһ дигән сүзе ул буш бер куык, пузырь бер ниндидер теге мыльный пузырь кебек. Пух итә дә шартлый. Аңлашылдымы? Ягъни таййиб Аллаһ Тәгалә ул яхшы. Һәм ул анардан бернинди начарлык та килми, ул яхшылык кына. Анардан яхшылык кына килә. Ләкин ул җәмәгать җәза бирә кешегә. Ул начар булганга күрә түгел, ул кешене нишләтер өчен, э, ул кешегә искә төшерер өчен син минем бәндәм начарлык эшләдең ди. Аллаһ Тәгалә аны менә йоклаган вакытта кешене тормый мәсәлән, әй бит, чеметәсең, әйме? Яки өстенә су сибәсең, салкынны. Чирканып китә икән кеше, әйме? Уята торган кеше бит инде аны, я эшкә соңга каласың дип уята бит инде, яки намазга уята, яхшылык теләп. Яки ул аны алай да тормаса инде чеметергә мөмкин, ансы да яхшы. Аллаһ Тәгалә нинди дә булса бер сынау бирсә кешегә, Аллаһ Тәгалә аны чеметеп шушы гафиллегеннән, нәрсә ул гафиллек? Битарафлык, беспечность дип атала инде. Менә шул чеметеп, ул аны уятырга тели. Аллаһ Тәгалә шуңа күрә нәрсә дип әйткән? Заһара аль-фасаду фил барри вал бахри бима касабат әйдин наси лиюзикахум бa'д аллази амилу ләгалләһум ярҗиун. Җир йөзендә ди һәм корылыкта, җир йөзендә һәм корылыкта, бөтен җирдә кеше кулы белән эшләгән әйберләр аркасында ди бозыклыклар таралды ди, начарлык бөтен җирдә. Кеше кулы белән эшләгән. Аллаһ Тәгалә бит инде идеальный иттереп яралткан, әйме? Ә кеше бөтен нәрсәне боза. Кеше кулы белән эшләнгән эшләр аркасында. Аллаһ Тәгалә күрсәтәм ди, шушы бозыклыкларына күрә җәзаны җибәрәм ди. Анда җир тетри, пожарлар чыга, цунами, җир тетрәү инде ул, диңгез төбендәге җир тетрәү бит инде ул. Э, җил белән һәлак итәргә мөмкин Аллаһ Тәгалә, яки каты туңдырырга мөмкин, яки яңгыр җибәрми Аллаһ Тәгалә, яки киресенчә яңгыр җибәрә дә агыза бөтен нәрсәне. Шулай бит? Аллаһ Тәгалә шушының белән бәлки ләгалләһум ярҗиун ди, бәлки алар тәүбәгә килер өчен кире кайтырлар ди. Ягъни менә э, шундый тапшырулар бар бит, асылыбызга кайту дигән, әйме? Менә асылыбыз безнең ул дин. Менә шушы асылларына кайтсыннар өчен дип бирәм ди мин аны ди. Ул аны үтереп бетерми Аллаһ Тәгалә. Ул аны әз генә җәза бирә, аңласын өчен, тәүбәгә килсен өчен. Аңлашыламы? Бу җәмәгать аның җәзасы да Аллаһның рәхмәте ул. Ул рәхмәт. Анардан бернинди дә начарлык юк, явызлык юк. Инна Аллаһ ла язлиму мискала зарра. Аллаһ Тәгалә ди, бер кемгә дә ди, бер зәррә кадәрле дә начарлык эшләми. Нинди зәррә нәрсә ул җәмәгать? Зәррә ул кечкенә бер кырмыскага әйтелә зәррә дип. Кечкенә, иң кечкенә кырмыскага. Шуның кадәр дә Икенче төрле дә әйтелә, зәррә ул хәтта атом, атомга зәрра дип әйтәләр, атом. Атом күзгә күренми бит инде, алай бит. Менә шушының кадәр дә зыян итми ди. Аллаһ Тәгалә хәтта үз-үзенә ул аны э, харам кылган, беләсезме? Аллаһ Тәгалә үз-үзенә харам кылган хәтта бер әйберне. Миңа ул әйбер харам ди. Инни харрамту зулма аля нәфси. Мин үз-үземә ди харам кылдым золымны ди, несправедливость. Кешегә э, явызлык эшләмим, бернинди явызлыгым юк. Бернинди начарлыгым юк ди. Бернинди кыямәт көнендә дә бернинди дә җәза бирми Аллаһ Тәгалә хаксызга. Аңлашыламы? Менә җәмәгать таййиб Ул яхшы бөтен аның эшләре, исемнәре, аның кылган тәкъдире, аның биргән җәзалары да бөтенесе дә яхшы Аллаһ Тәгаләнең. Менә хәзер ул үзе бит инде яхшы дигән үз, э, үзенә исемне биргәч, димәк ул адәм балаларыннан көтә яхшыны гына. Яхшы гына кабул итәм ди. Ничек дип аңлыйсыз сез яхшыны гына кабул итәм дигән сүзне? Ул монда иң беренче безгә кабул итәм дигәч бит инде нәрсәне күз алдында китерәбез без иң беренче? Садаканы, әйбәт. Аллаһ Тәгалә садаканы бит инде кабул итәм ди. Сезнең садакагызны кабул итәм ди. Һәм ди, мин аны ди, үстерәм ди, үзегезнең колыныгызны, бозавыгызны яки менә колын дип килә инде ул анда. Тай. Тайны үстергән шикелле ди. Зур айгырга әйләнгәнчегә хәтта ди. Мин аны алам ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы хәдистә әйтә, мин ди яхшыны гына кабул итәм ди. Яхшы кәсебегездән булсын. Яхшы кәсептән булсын. Хәләл кәсептән булсын. Шушы вакытта гына мин аны кабул итәм ди. Карап торырга ул аның китергән ризыгы, биргән акчасы, биргән киеме яхшы, ләкин аның кәсебе, аның кергән акчасы аның харамнан кергән булырга мөмкин. Шуңа күрә җәмәгать бу э, яхшы әйберләрне генә Аллаһ Тәгалә кабул итә дигәч, ул димәк, аңларга кирәк, аның асылы, аның асылы безнең кәсеп иткән малыбыз хәләл булырга тиеш дигән сүз. Син мәсәлән, шулай ук инде кешегә син харам әйберне бүләк итә алмыйсың. Харам әйберне садака иттереп бирә алмыйсың син. Ул инде билгеле. Ләкин асылда ул хәләл икәнлеге күренә аның. Ләкин аның кәсебе, ул кәсеп иткән аны харам белән, ул Аллаһ Тәгалә аны бит белә, ул аны кабул итми. Монда садака турында гына, димәк, сүз бармый, ә бәлки кешенең ихласлыгы турында сүз бара. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә: Иләйһи ясадул калимут таййиб. Менә э, сүрә Фатир сүрәсендә ул аят. Фатир сүрәсендә әйтә, анарга ди, яхшы сүз ди, күк, аның янына яхшы сүз күккә күтәрелә ди. Яхшы сүз. Һәм ди, изге гамәлегез ди, ул яхшы сүзгә ди күтәрелергә ярдәм итә ди. Сезнең гамәлегез изге булса, ихласлы булса. Яхшы сүз э, күккә күтәрелә Аллаһ Тәгаләгә һәм аны күтәрә торган әйбер сезнең изге гамәлегез ди. Ягъни Аллаһ ризалыгы өчен генә булган әйбер. Аллаһ ризалыгы өчен генә булган әйбер ул яхшы була. Аңлашылдымы? Менә э, икенче төрле тагын э, аят бар тагын Коръәндә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Анфику мин таййибати ма разакнакум ва мимма ахраҗна лакум минәл ард". Мин сезгә биргән яхшы булган ризыклардан садака бирегез ди. Һәм җирдән чыгарган, җирдән чыгарып үстергән үсемлекләрдән дә садака бирегез ди. Нәрсә инде ул гошер? Әйме, гошерне бирегез ди. Аннары нәрсә дип әйткән, беләсезме? Бакара сүрәсендә. Вала таяммамул хабиса минху тунфикун. Сез бирә торган садакага ди, начарын куша күрмәгез ди. Әй, хабис. Хабис дигән сүз әшәке дигән сүз. Менә мәсәлән, анда син ул хәтта саткан вакытта да, менә син аны акчага сатасың, алдау мәсәлән, алдау. Мәсәлән, алдап сатасың. Бер кеше э, яныннан пәйгамбәребез узып бара. Базарда йөри, үзе шушындый не кебек инде, ревизор кебек инде. Менә э, э, общество союз потребителей бар бит. Менә алар тикшерә бит инде. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер бөртек ярма сатучыны күрә дә, аның кулын тыгып карый. Өстә корысы була, аста юеш. Өстә коры, аста юеш. Ярма. Мәсәлән, әйтик, мәсәлән, әйтик инде кара бодай яки теләсә нинди бодай булсын. Нәрсә бу ди? Эй, сатучы ди. Теге кеше әйтә, яңгыр астында калган иде ди, эләк, яңгыр астына эләккән. Юеш әйбер үлчәүдә авыррак була бит инде, әйме? Ә ник соң син аны ди өскә куймадың ди өстенә? Күренеп торсын. Хәзер син аны сатасың икән, җәмәгать, әйме? Бу син харам булды хәзер. Син хәләл әйбер сатасың бит инде. Ләкин бит аның хәзер авырлыгы үзгәрде. Син хәзер күбрәк акча эшлисең. Менә шушы кергән артыграк акча, син аны файда дип уйлыйсың, ә ул зыянга сиңа харам әйбер. Менә юл кырыенда, мәсәлән, кайып барасың, алмалар бит саталар. Яки җиләкләр саталар. Шул сезон вакытында барасың да, э, чыннан да менә өстенә эре-эре җиләкләрне куйганнар. Әйе. Менә ул бит җәмәгать аны белер, белергә кирәк. Ул Аллаһыдан курку булырга тиешле. Аллаһыдан курку булмаса, синең эшеңдә бәрәкәт булмый. Менә җәмәгать уйлар белергә кирәк. Менә шушы вак әйберләрне кеше э, шушындый кечкенәгә саный ул. Гөнаһ, зур гөнаһларны кечкенәгә саный. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Яхсабунаху һаййинан ва хуа гиндаллаһи азим" ди. Алар ди аны кечкенәгә саныйлар, ләкин ул Аллаһ Тәгалә каршында олы гөнаһ ди. Шуның аркасында менә хадиснең ахырын күрдек бит инде. Шуның аркасында иң әһәмиятле булган гыйбадәт безнең иң әһәмиятле Аллаһ Тәгалә белән тоташтыра торган әйбер догаймы? Ул җәмәгать кабул булмый шуның аркасында. Ул сәбәп. Гөнаһлар шушы гөнаһ аркасында кабул булмый. Менә бар җәмәгать газ урлаучылар, газ. Газовиклардан ул качып, әллә каян үткәреп, яшереп, каяндыр тишеген тишеп, уздырып, счетчиктан инде узып инде, счетчиктан соң түгел, счетчикка хәтле инде, ул санамый аны. Күпме ул газ урлый? Ул хөкүмәтнеке ди, ярый ул миңа ди. Ул хөкүмәтнеке ди. Җәмәгать, галимнәр әйтәләр, хөкүмәттән урлау тагын да әшәке дип. Бу галимнәрнең фәтвасы. Мин кешенекен урламыйм, күршенекен урламыйм, менә кешенекен частный инде, шәхси кешенекен урламыйм, мин дәүләтнекен урлыйм ди. Алар безгә ди анда ди налогларын салалар ди, анда ди гел ди подоходный тагын тегесе булсын, гел безне талыйлар ди, без ди аны мөмкин кадәр таларга тиешлебез ди үзебез. Ала алсаң, э, булдыра алсаң, син алырга тиеш, урларга тиеш. дип әйтәләр. Бу шундый шайтан вәсвәсәсе бу. Бу харам, җәмәгать. Кемнән генә урласаң да ярамый. Кәфирдән дә урларга ярамый, мөшриктән дә, мөселманнан да, беркемнән дә. Ләкин ул аны урлау дип әйтми, ул аны табу дип әйтә. Табу, ничектер тормышына барырга кирәк бит, ничек кенә булса да ди. Менә шуңарга өйрәнгән ул җәмәгать. Моның догалары кабул булмый хәзер. Ул бит әле җәмәгать намазда да дога бар. Иһдина сиратал мустаким дип сорыйсың бит син. Безне туры юлга күндер дип. Ул да дога. Аллаһ Тәгалә димәк, синең шушы харам аркасында юлны бикли дигән сүз. Бар счетчикларны әйләндерүдән туктатучылар. Электр. Ну, җаен табалар инде ничек, ул әйләнми. Ул шатлана инде, әзрәк түлим хәзер. Бу урлау җәмәгать. Син бер кешене дә барып куркытмадың да, пистолет тотып кермәдең дә, банк та басмадың, ләкин синең хәзер шушы малың ул харамга керде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям э, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә яхшыны гына кабул итә ди. Ул менә бит, безнең бөтен тормышыбызны кагыла ул. Бөтен тормышка. Гомәр ибн Хаттаб йөрергә чыккан шулай, йөрергә чыга, бөтен шәһәр урамнарында йөри. Бер җирдә э, туктап, капка төбендә мин шулай. Ихтыярсыздан ул ишетә йорттагы кешеләрнең сөйләшкәнен. Әнисе белән кызы сөйләшә. Әнисе белән кызы сөйләшә. Сыерларын сауганнар, сөтләре әз булган. Әнисе әйткән, кызым, сөткә бераз су кушмыйча булмас. Сөт әз. Ә, кызы әйтә, әнием ди, Гомәр ибн Хаттаб бит ди, указ чыгарды ди, сөткә су кушырга ярамый, харам. Әнисе әйтә, Гомәр бит безне ишетми ди. Ә Гомәр капка төбендә тора, беләсеңме? Халиф. Беләсеңме, ул император, ул император. Капка төбендә тора. Кара, әле Аллаһ Тәгаләдән яшереп булмый. Аллаһ Тәгаләдән генә түгел, кешедән дә яшереп булмый. Капка төбендә тора, ул очраклы рәвештә генә ишетте аларның сүзләрен. Хәзер капканы күрә, әнисенә бит инде әйтте хәзер теге кыз. Икенче көнне шушы өйгә баралар. Э, э, Гомәр әйтә, э, кайсыгызның өйләнәсе килә дип малаен әйтте. Малайларын чакыра да, кайсыгызның өйләнәсе килә. Күрәсең, җәмәгать, хәзер боларга бу моның башына килде нәрсә, нинди ният? Малаен өйләндергән нинди кызга? Тугрылыклы булган, тәкъва булган кызга. Әле кызны күрмәде ул. Малае да кызны күрмәгән. Мин өйләнәсем килә дигәч, Аббара да шушы малайны ишекне кагалар, керәләр. Әнисенә инде әлбәттә әйтә бу харам бу әйберне, шундый сүзне сөйләгән өчен, әйткән өчен. Шелтәли. Малаен шушы кыз белән таныштыра һәм менә шушы кыз белән никахлашалар. Ягъни, карагыз җәмәгать, ничек иттереп Гомәр ибн Хаттаб үзенә үзенең улына нинди кызны сайлаган? Аллаһдан курка торган, тәкъва булган, харамнан курка торган кызны сайлаган. Кыз әйтә ничек дип әнисенә. Гомәр бит күрми дип әйтә бит инде әнисе. Гомәр күрмәсә Аллаһ Тәгалә күрә ди. Менә нәрсә җәмәгать тәрбияләнергә тиешле ул бездә, балаларда, үзебездә нәрсә тәрбияләргә тиеш. Аллаһ Тәгалә күрә бит. Гомәр күрмәсә дә ди. Ә чынлыкта Гомәр дә ишетеп тора әле. Димәк, Аллаһ Тәгалә яхшыны кабул итә, яхшыны гына бирергә кирәк. Гамәлең, намазың сыйфатлы булсын. Аннан моннан ырды-берде өстеңнән төшерер өчен укыма намазны. Югыйсә, шулай ук Аллаһ Тәгаләне кабул итми. Менә шундый бер дога бар, "Вала тадриб биха вуҗухана". Э, безнең йөзебезгә ыргытма кире намазыбызны дип әйтәбез. Аллаһ Тәгалә кабул итми аны, нәрсәгә кирәк ул намаз анар? Ул гомумән ул намаз анарга кирәкми, шулай бит? Ул мохтаҗ түгел, безгә кирәк ул. Аллаһ Тәгаләне кире үзеңә ыргыта. Э, нәрсә өчен укыдың бу намазны? Өстеңнән төшерер өченме? Әллә Аллаһ ризалыгы өченме? Җәмәгать менә үзебезне тәрбияләргә кирәк инде. Һәрбер намазны укыган вакытта онытылган бер сөннәт бар, э, ахыргы намаз шикелле укыгыз дигән һәр намазны. Монда җәмәгать э, ашыгып уку, әллә нәрсәләр уйлап уку турында гына сүз бармый, ә бәлки э, намаз укыган вакытта берәр кеше карап торган вакытта намазыңны матуррак, яхшылап, җиренә җиткереп уку турында да сүз бара. Бу рия. Аллаһ Тәгалә нинди гамәлләрдән менә нинди гамәлләрне начарга саный? Әгәр дә син бер гамәлеңдә ширк булса, ширк. Әйе, аннары рия булса, показуха булса. Һәм шушы кылган гамәл кылган вакытыңда начар әйберләрне кушсаң, бу вакытта Аллаһ Тәгалә аларны кабул итми. Ширкне кабул итми бит инде ул бөтенләй. Аллаһ Тәгалә анарга ачулана. Рияны кабул итми. Рия нәрсә? Показуха. Показуха белән эшләмә бер әйберне дә. Бөтен менә ниятеңдә шул булсын, Аллаһ ризалыгы гына. Менә галимнәр әйтәләр, гөнаһ эшләгәч, кеше гөнаһысын яшерергә тырыша бит әле. Нәкъ шуның кебек изгелегеңне яшер ди. Яшерергә тырыш. Менә шушылай булса, э, ул кешенең гамәле изге санала торган була. Ул менә җәмәгать бу бөтен җиргә кагыла. Менә җәмәгать теге өләшкән, менә хайыр өләшәләр бит инде. Өләшкән вакытта да садака бирергә телисең икән, яхшы әйберне сайла биргән вакытта. Менә кибеткә керәсең дә, не хайырга чәй дип язганнар, кечкенә генә бит менә шушындый. Ул чәй инде ул менә нестедән җыйганнардыр инде ул чәйне. Менә садака чәй. Аны ул садака дигәч ахырсы иң начар әйбер булырга тиеш дип уйлыйлар ахырсы алар. Хәергә чәй. Ник? Хәергә син иң яхшысын бир син. Иң яхшысын бир. Аллаһ Тәгалә яхшыны кабул итәм ди. Бөтенесен нәрсә, ну бирергә телисең икән син, яхшыны бир. Өләшә торган әйберләрең яхшы булсын, сыйфатлы булсын, кеше рәхәтләнеп куллана торган булсын. Носкилар өләшәләр бит инде, кулъяулыклар өләшәләр бит инде, сабын. Аны беркем дә мәҗбүр итми инде, ул мәҗбүр э, итеп эшләнә торган әйбер түгел ул. Ләкин син бирәсең икән инде, яхшы сыйфатлы булсын. Менә шундый кулъяулыклар, мәсәлән, кулъяулык ул теге ниндидер бер сетка шикелле шушындый э, кап-каты ул нинди кулъяулыктыр, нәрсәдән яса, ясала торгандыр инде ул. Менә элгәрегез кулъяулыклар белән чагыштырып кара, йомшак шушындый, әйме? Менә йомшагын сайла. Махсус менә шушындыйны сайла. Мин әйтмим, миңа менә шундыйлар эләкте дип, әйме? Миңа шушындыйларны э, андыйларны бирмәгез дигән сүз түгел. Җәмәгать, менә ну бирсәң инде яхшыны сайларга кирәк. Әйе. Качественный булсын, сыйфатлы булсын. Менә бу менә бөтенесен дә үз эченә ала инде бу хадис. Ла якбалуллаһу илля тайибан. Яхшы э, әйберләрне генә Аллаһ Тәгалә кабул итә. Һәм инде Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйткән? Пәйгамбәрләргә, яхшы булган ризыкларны, халәл булган ризыкларны ашагыз һәм изге гамәл кылыгыз ди. Карагыз, изге гамәл кылыгыз ди. Димәк, синең изге э, яхшы ризыкларны ашагач, изге гамәлләрне кыласың һәм шушы изге гамәлең шулай кабул була. Һәм моны шушыны ук э, адреслый Аллаһ Тәгалә гади мөмин мөселманнарга. Ничек дип әйтә? Кулу мин таййибат, яхшы булган ризыкларны ашагыз, мә разакнакум. Без сезгә биргән ризыклардан. Без сезгә биргән ризыклардан яхшы булганнарны ашагыз ди. Сумма закара раҗула. Соңыннан инде менә шушы хадиснең ахырында Бер кешене э, искә ала пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Бу кешенең җәмәгать карагыз сыйфатларын. Бу кеше озын сәфәрдә, озын сәфәрдә әшгаса чәче тузган. Майланып беткән. Агбар тузанланып беткән. Нәрсәне аңлата бу? Бу кеше шундый нигә мескенлеккә төшкән. Моның бит инде догасы кабул була торган кеше бит инде бу. Мосафир кешенең ди, пәйгамбәребез әйтә, догасы кабул була ди. Мосафир кешенең ди. Әти-әнинең баласына кылган догасы ди. Һәм аннары рәнҗетелгән кешенең догасы кабул була ди. Һичшиксез дигән. Карагыз, җәмәгать. Бу кеше сәфәрдә. Ютилу сәфәр. Бу кешенең сәфәре озын. Моның шушы озынлык, э, шушы сәфәренең озынлыгы сәбәпле инде бу арыган, чәчләре тузып беткән. Тузанланып беткән. Аннары ямудду ядайхи кулларын сузган иләссәмә күккә таба. Һәм әйтә ди, я Рабб, я Рабб, эй Раббым, эй Раббым дип әйтә ди. Җәмәгать монда догалар кабул булуга сәбәп дүрт төрле әйбер бар. Сәфәрдә булу, түбәнчелекле булу, бу мискен. Аннары соң кулны күтәрү, Аллаһ Тәгалә ди, пәйгамбәребез әйтә, әгәр кеше кулын күтәрсә ди догага, аның кулын буш килеш кайтарырга ояла ди. Ояла дигән сүз инде җәмәгать безнең оялу түгел инде ул. Аны алай кабул итәргә ярамый. Ягъни кире буш килеш төшерергә ди ояла Аллаһ Тәгалә ди. Дога кыласың икән, кабул була, кабул итә Аллаһ Тәгалә. Дога, догаңның кабул булуына сәбәп кулыңны күтәрү. Ничә төрле әйбер булды, җәмәгать? Э, өч булды. Һәм аннары я Рабб, я Рабб дип. Эй Раббым, эй Раббым, дога кылу, э, пәйгамбәребез кабатлый торган булган шушы сүзне я Рабб, эй Раббым. Өчәр тапкыр кабатлаган, эй Раббым дип. Бу дүртенче, шулай ук дога кылу э, кабул булуга сәбәп булып тора. Ләкин бу кешенең ди, ва матамуху харам. Һәм аның ди ашаган ризыгы харам ди. Бу җәмәгать дуңгыз ите ашаган дигән сүз түгел. Безнең ул башыбызга шундук килә, бу дуңгыз ите ашаган яки бисмилләсез суелган ит, ит ашаган. Ашаган ризыгы харам. Монда әйләнеп кайтырга кирәк, теге счетчикны туктаткан яки әкренәйткән, яки э, газны урлаган кеше, яки су урлаган кеше, суны урлап була бит, счетчик буенча түгел. Э, туктатып берәр суны урлаган кеше, әгәр шундый закон куелган икән, син счетчик белән түләргә дигән. Ул син аны хәзер обход ясап, әгәр урлыйсың икән, хәзер синең күпме акчаң янга кала бит инде, әйме? Менә шушы нәк синең янга калган акчаң ул харам. Хәзер син шушы акчага ипи аласың, сөт аласың, бәлки кием аласың. Машинаңа бензин саласың. Җәмәгать, менә бу хәзер синең догаңа киртә булып бара. Бу синең әйберләр харам. Чынлыкта бу әйберләр хәләл, ләкин синең ул харамнан керде. Менә без әгәр шушыны аңлый белсәк, җәмәгать, бу моны аңлый белсә кеше үз үзенә Аллаһ Тәгаләгә таба юл ясар иде, юл ачыр иде. Ул хәзер үз-үзенә юлны бикли. Менә кешеләрнең банкта акчалары бар, банкка салалар акчаларын. Кайберләре салалар махсус э, вклад ясыйлар инде банкка, вклад. Акчасы артсын дип. Ул карый, о, процентлар күп монда, елына байтак кына акча җыела. Менә бу җәмәгать харам. Хәзер ул аны снимать итеп алып кайта. Э, ул аны җәмәгать бөтенләй күпчелек халык белми бу әйбернең харам икәнлеген. Ул өенә алып кайта. Нишләп харам булсын ди? Ул бит минеке ди. Минем эшләгән акча ул ди. Һәм менә шушының белән ул җәмәгать нинди булса ризык ала, кием ала, яки кемгәдер садака бирергә мөмкин. Кабул булмый. Дога кыла, кул күтәрә, кабул булмый. Әле җәмәгать монарга беләсезме, бу кеше гомумән, гомумән Аллаһ Тәгалә анарга сугыш ачам ди. Менә куркасызмы, юкмы? Аллаһ Тәгалә э, сугыш ачам ди. Ул кешегә Аллаһ Тәгалә сугыш ачам ди. Ул риба алучы, процент алучы кешегә дә, бирүче кешегә дә. Алучы кешегә дә, бирүче кешегә дә сугыш ачам ди, сугыш. Фәзәну би харбин мин Аллаһи ва расулih. Аллаһ Тәгалә һәм аның илчесе сугыш ачады сезгә. Гомумән Аллаһ Тәгалә ике кешегә сугыш ачам дигән. Ике генә кешегә. Беләсезме, берсе кем? Берсен белдек инде. Процент алучы кешегә. Беренчесе Юк. Аллаһ Тәгалә сугыш ача үзенең дустын дошман күрүче кешегә ди. Мән ада ли валиян фақад азантуху бил харб. Мин, минем ди дустыма ди. Минем дустым. Кем ул минем дустым? Минем кушканнарымны үтәп, тыйганнарымнан тыелып яшәүче кеше вәли дип атала Аллаһ Тәгаләгә. Ул әгәр дә ул дустыма ди дошманлык күрсәтәсез икән ди минем ди, мин анарга ди сугыш ачам ди. Беләсезме? Ике кешегә сугыш ача Аллаһ Тәгалә. Ике генә кешегә. Хәзер җәмәгать уйлап карагыз. Әгәр берәүгә Аллаһ Тәгалә сугыш ачса, ул кешенең тормышы бәрәкәтле булуы мөмкинме, юкмы? Ул кешенең ничек догасы кабул булсын? Ишекне ябып куя ул Аллаһ Тәгаләнең каршында. Син минем дошман ди. Шуңа күрә җәмәгать, сәхабәләр дә бик каты курыкканнар. Харамнан харам кермәсен дип әйтме. Һәм сәхабәләрдән соң килгән изге буын нарда табигиннар дип атала инде сәхабәләрне күргәннәр. Алар шулай ук э, курыкканнар. Ләкин җәмәгать ник хәзер курыкмыйбыз? Хәзер без чөнки безнең иманыбыз шундый зәгыйфьләнеп бетте. Иман, иман зәгыйфьләнеп беткән безнең. Аска таба төшеп беткән. Урыс әйтмешли, ниже плинтуса менә, аста. Табан астында ул безнең. Чөнки без белән акчадан башка, малдан башка бүтән әйбер күрмибез. Диннең э, пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва саллям, ахыр заман алдыннан ди, иртә белән кеше мөселман булып уяныр, кич белән кәфер булыр ди. Кич белән мөселман булыр, иртә белән кәфер булыр ди. Нәрсә? Ябигу динәһу бигаради минәд дөнья. Дөньяга ди, дөньяга ди алданып ди, динен сатар ди. Динен сатар. Дөньяның аз малына алданып. Ә менә хәзер карагыз әле, җәмәгать. Гомәр ибн Габдел-Газизне. Гомәр ибн Габделгазиз. Бу бишенче тугрылыклы халиф дип атала. Бишенче, тарихта бишенчесе. Аның янына бер дусты килә. Менә күз алдына китерегез хәзер шушы әйберне. Э, күренеш. Хәзер әйтәләр, менә шул дустың килде, прием, приемный. Хәзер бу дәүләт эшләрен эшләп утыра. Кәгазьләр анда, анда бит инде ул император, ул халиф, анда бөтен дәүләт эшләре, карый бөтенесе аның өстендә. Хәзер килеп керә дусты, анда өстәлдә янып тора шәм. Дусты килеп кергәч, шәмне сүндерә, шәмне сүндерә дә, икенче шәмне кабыза. Икенче шәмне, икенче шәмне ала да икенчесен кабыза. Хәзер э, теге дусты сорый инде. Шул, шул ук шәм инде, ни, аны берсен сүндерде, икенчесен кабызды. Барыбер тегесе янмый, бусын кабызды. Гомәр әйтә, Гомәр ибн Хаттаб түгел, Гомәр ибн Габделгазиз. Нәрсә ди? Бу шәм ди, дәүләт акчасына алынган ди. Белдегезме? Ә син минем дустым ди, син синең белән мин ди, үзебезнең шәхси тормышыбыз турында, син миңа кунакка килдең, синең белән без ди дәүләт эше турында ди сөйләшмибез ди. Без ди икәү сөйләшәбез ди, ике арада булган мөнәсәбәтләрне, безнең дуслыгыбыз, тормышыбыз, үзебезнең тормышыбыз турында сөйләшәбез ди. Дәүләтнең ди, мин ди, шәмен ди яндырырга хакым юк ди. Менә уйлап карыйбыз, менә хәзер әйбә, хәзергесе вакыттагы. Хәзергесе вакыттагы, әгәр дә чиновникларны алсак, әйме, шуның хәтле ягъни җир белән күк арасы инде чагыштырып та булмый нинди шәм нинди анда лампа яндыру менә әгәр дә хәзер уйлап карасаң боларны үзеңнең иманыңның нинди зәгыйфь икәнлегеңне шуннан аңлыйсың инде Искитәрлек бит. Менә Гомәр ибн Хаттаб бусы. Май алып киләләр, май. Зәйтүн мае. Зәйтүнне өләшә хәзер факирләргә. Савытның, беләсезме, савытның кырыенда ягылып кала бит инде май. Гомәр ибн Хаттабның малае шушы ягылган майны алып, зәйтүн мае, чәчләрен майлый. Менә чәч бит инде җәмәгать теге матурлатыр өчен майлыйлар бит инде хәзерге вакытта гельләр белән инде. Ул зәйтүн мае белән, аның белән майла, майлагыз дигән, чәчләрегезне дигән зәйтүн мае белән. Пәйгамбәр сөннәте инде ул, саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Ул шушының белән майлаган бик матур иттереп. Инде чәче. Гомәр ибн Хаттаб карый малайны, матур айган малайның чәче шундый ялтырап тора. Син ди каян алдың ди бу майны ди. Менә ди калган майны ди, теге кырыеннан сыпырдым ди. Чәчен кырып ала бит. Беләсең. Чәчен кырып ала, синең хакың юк ди. Син ди әйттермәкче буласың, Гомәр ибн Хаттаб дәүләт акчасына малаеның теге чәчләрен майлаган дип әйтте, әйтүләрен телисеңме ди. Чәчен кырып ала, матур шуның чәчне теге пеләшкә алып кырып ала. Кырдыра, җәмәгать. Күрәсезме, нинди дәрәҗәдә булган аларның тәкъвалыклары? Менә ә, ә без киресенчә әле махсус берәр ничек теге урлар өчен, берәр ничек э, кырыйдан нәрсәдер кертер өчен махсус урлауны әгәр искә алсак хәзер махсус хәйләләр табып берәр ничек. Моның һәм моның белән чагыштырсаң аннарсын. Безнең җәмәгать бөтенләй тормышыбыз бөтенләй Аллаһ юлыннан барган кебек тә түгел булачак. Шуңа күрә җәмәгать менә бу хәдистә аның ашаганы һәм эчкәне һәм кигәне харам һәм вагуззия бил харам һәм шушы харамнан кергән акча белән аның тәне үскән, тәне аның ризыкланган ди һәм шуның өчен аның догасы кабул ителмәс, ителәчәге юк дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм шушы хадиснең ахырында. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля Ваттакуни я улил әлбаб тәкъва булыгыз, эй акыл ияләре ди. Һәм шулай ук тәкъва булмаган хәлегездә Гөнаһлардан сакланмаганыгыз хәлдә үлеп китә күрмәгез дип әйтеп Аллаһ Тәгалә кисәтә. Үлеп китә күрмәгез, тәкъва булмаган хәлегездә, мөселман булмаган хәлегездә үлеп китә күрмәгез дип әйтеп Аллаһ Тәгалә безне кисәтә. Менә шуңа күрә э, Хәсән әл-Басри да, Хәсән әл-Басрины бит күп ишеткәнебез бар инде, әйме? Сәхабәләрне күргән кеше бит инде ул. Хәсән әл-Басри әйтә, рахимахуллах, мин ди сәхабәләрне күрдем ди. Шушы әгәр дә сез аларны күрсәгез ди, Болар акылдан язган дип әйтер идегез, ди. Аларның ди дин тотуларын күреп, акылдан язган дип белерсез, э, күрер, әйтер идегез, ди. Беләсезме, алар сезне күрсәләр, ди. Әле күпме вакыт кына узган, Хасан әл-Басри вакыт. Алар сезне күрсәләр, ди, боларның дингә катнашы бар микән дип әйтерләр иде, ди. Боларның дингә катнашы бар микән дип әйтерләр иде. Шуңа күрә җәмәгать менә белергә кирәк. Менә безнең максатыбыз шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алу. Ул безгә э, ул харам әйбер берничек тә яхшылык китерми ул. Ул фәкать начарлык кына китерә. Харам әйбер ул шуның өчен харам. Ул сиңа файдалы булмаган өчен харам. Син анардан яхшылык өмет итмә бөтенләй. Яхшылык юк ул анарда. Әгәр яхшылык булса, Аллаһ Тәгалә аны ни тыйган булыр идеме? Ул аны тыймаган булыр иде. Шуңа күрә, димәк, бу э, хадистән без нәрсәне аңладык инде? Димәк, монда туп-туры Аллаһ Тәгалә харам кылган әйберләрне ашау турында, ашау эчү турында гына сүз бармый, ә бәлки харамнан кергән, ләкин хәләлгә тотыла торган әйберләр турында да сүз бара. Харамнан кергән ул, ләкин син хәләлне эшлисең. Яки хәләлне эшлисең, харамга тотасың. Ансы да шулай ук син харам эшләдең була. Мәсәлән, исерткеч эчү. Исерткеч эчү харам әй бит. Исерткеч эчкән кешенең ди 40 көн буе намазы кабул булмый ди. Ул укырга тиеш хәзер. Аллаһ Тәгалә бит инде яхшыны гына кабул итә ди дәйме? Димәк, моны бу кешенең эчендәге иманының нуры чыккан, нуры чыккан, аның хәзер намазы яхшы түгел. Ул аның өстеннән генә төшә. Намаз ул уку икегә бүленә. Берсе, син савап өчен укыйсың, савап була. Укыйсың да Аллаһ Тәгалә кабул итә һәм савап бирә. Икенчесе, Аллаһ Тәгалә аны кабул итә, ләкин савабын бирми. Менә намаз. Исерткеч эчкән ул айныган инде ул. 40 көн буе хәзер ул штрафной намаз укырга тиеш була. Штрафной. Аның укыган намазлары Кабул була, ләкин әҗере булмый. Кайбер кеше уйлый, кабул булмагач укып тормыйм дип. Юк, намаз уку аның өстеннән төшми. Ул укырга тиеш, ләкин намазының әҗере булмый аның. Намазга бит бик зур әҗер бирелә. Анарга әҗер бирелми, ләкин аның өстеннән төшә. Менә әйтерсең лә бер кеше Әгәр дә берәр нинди начарлык, административный берәр правонарушение ясаган булса, берәр производствода, начальник әйтә, менә хәзер все бетте. Ике ай буе э, зарплатасыз эшлисең дип әйтә. Менә шушы гаебеңне э, каплар өчен 2 ай буе э, эшлисең, ләкин зарплата юк сиңа. Ул хәзер инде аны төрмәгә утыртмасыннар дип әйтеп эшли инде, рәхәтләнеп әйме. Менә бу шуның кебегрәк инде. Аллаһ Тәгалә анарның өстеннән намазны төшерми. Ул кешенең Аллаһ Тәгалә намазын кабул итә, ләкин әҗер савабы булмый. Менә җәмәгать бу кыскача гына инде шушы хадиснең шәрхе, аңлатмасы. Әлбәттә, инде тагын күп мисаллар китерергә була инде. Ләкин чынлыкта э, инде без хәзер аның эчтәлеген, мәгънәсен аңладык. Безнең тормышыбыз корылган булырга тиешле хәләлгә. Менә э, мәсәлән, күрәзәчелек кылдың, күрәзә. Әмма сихырчыга бардың. Сихырчыга баргач, нәрсә? Пәйгамбәребез нәрсә ди? Намазы 40 көн кабул булмый ди. Сихырчыга барган кеше. Тик күрәзәчегә, гадалкага бара. Бу барган очракта. Берәр гороскопны алып укып утырасың. Нәрсә икән бу кызык, кызыгып? Дөрес булыр микән дип. Дөрес булыр микән? Укып карыйм әле. 40 көн буе намазың кабул булмый хәзер. Син бардың инде күрәзәчегә, күрәзәче ул гороскоп. Әгәр дә шушы гороскопта укыганнан соң, карале, дөрес булды бит, дөрес дип ышансаң, ул кәфер ди. Коръәнгә ышанмаучы бима унзиля аля Мухаммадин Коръәнгә ышанмаучы кәфер ди. Ә, диннән чыгып китә. Бусы инде моның бөтенләй кабул булмый, ха, беренчесе дә. Шуңа күрә хәтта әнә Әбу Бәкер, Әбу Бәкер радияллаһу анһу гел хезмәтчесе ашарга китергәч, гел сорый торган булган. Бу ризыкны нинди акчага алдың ди. Ул гел әйтә торган булган инде, менә шул акчага алдым ди. Бер вакытны Әбу Бәкер сорамыйча гына ашаган. Сорага, ашагач искә төшә, хезмәтчесеннән сорый. Мин сине оныттым сорарга ди. Бу ризыкны нинди акчага алдың ди. Теге хезмәтче әйтә, җаһилият вакытында ди, элек исламга хәтле мин бер кешегә ди, юри белгән кеше кебек ди гадәт иткән идем ди. Күрәзә элек кылган идем ди. Синең белән шушы әйбер була дип әйтеп. Синең белән шул әйбер булачак дип. Һәм күпмедер гомер узган, бу кеше әйткәнчә, теге кешенең шулай килеп чыккан. Ну, аның ниндидер яхшылык булган инде, яхшы әйбер. Бу кешегә кем анарга күрәзәлек кылган, Ул анарга акча бирә. Синең бу сүзең дөрес булды. Синең юраганың дөрескә чыкты. Күрәсең, менә сиңа шуның өчен дип әйтеп акча китерә. Зарплата кебек. Шушы акчага алдым ди. Ризыкны ди. Әбу Бәкер күрәзәчегә барганмы? Юк. Э, күрәзәчегә э, күрәзәче анарга акча биргәнме? Юк. Хезмәтчесенә биргән. Хезмәтчесе эшләгән гөнаһ шушы ризыктан, э, шушы акчадан кергән ризык белән ашаган. Шуны белде. Бармагын тыга да искусственный рвота ясап, кысып чыгара, бөтен ашаган. Сәбәбен сорагач, нәрсә ди? Аллаһ илчесе әйтте, харамнан кергән ризык белән тәрбияләнгән тән җәннәткә кермәс. Ла ядхулул җәннәтә җәсәдун гузия бил харам. Җәннәткә харамнан кергән ризыкны ашаган кешенең тәне җәннәткә кермәс дип. Күрәсезме, нинди Аллаһдан курку. Менә җәмәгать э, һәр барчаларыбызга да инде Аллаһ Тәгалә шундый тәкъва булырга, алган гыйлемнәребез белән файдаланырга, иманнарыбызны куәтләргә насыйп итсә иде Аллаһ Раббыбыз. Һәм бөтен гамәлләребез, изге гамәлләребез, гыйбадәтләребез Аллаһ Тәгалә каршында кабул булып, Кылган догаларыбызны Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылса иде, теләгән теләкләребезгә, изге максатларыбызга ирешеп яшәүләрне насыйп кылса иде. Субханак Аллаһумма ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, настагъфирука ва натубу илейк.